Алсу КВН командасы Орша районы қаршы алабыз. Кайфларыңыз нешік? Әйбәт. Әйбәт, финалда келіп жетті бит. Сіздің командаңыздың девизі. Көңілібіз Алсу бақша, шынки біз Орша. Рахматларыңызны кімге білдіресіз? Рахматларны білдіребіз өзіміздің Орша район администрациясына, өзіміз оқыған педагогик күллиятыға, һәм Әкәмәт КВН командасына, шулай ук инсафқа бик зур рәхмәт. Бик шәп қызлар, әзірме? Әлбәттә. Әйдәгез қыздырығыз сәхнәне қаршы алабыз. Алсу Орша. Сіз Ишат Гапилфартович, бізге сіздің ярдәмегіз керек еді. Біз оператор таба алмайбыз. Hayırlı gün kızlar. Bu bir dini problemi tügül Arşa'da operatör tabu. Her birizge ikişer operatör tabu birimiz gerek bulsa. İsənmisiz? Аңлағанығызша biz Оршадан. Һәм хәзер biz sizge motor урыннарını күрсәтәчәкбез. Күрдегезме? Хәзер Орша педагогия күллиятына күчәбез. Орша педагогия күллиятыннан бик күп укытучылар чыга. Студентлар да чыга. Шупраманда! Дворник та чыга. Sizning трудовик менә мондый кеше. Киеннәр дә чыга. В общем, içinde kimler var, барсы да чыга. Укытучы bütün ситуациядагы укытучы булып кала. Шапмагыз дим, буз бит, кар, шапмагыз. Безнең Орша педагогия күллияте дөньядагы бердән-бер әлифба музее белән данлыклы. Әйдәгез карап китик. Б. Барабан. К. Каска. Т. Термос. Видео ахырында Ишат Гапилфартовичка сүзне бирәсебез килә. Kızlar, siz minен operatör soruyorsunuz. Mine bit operatör. Uңышлар sizge. Қаршы алығыз сәхнеде Алсу КВН командасы. Исәнмесез, кадерле дуслар. Сезнең каршыгызда Орша педагогия күллиятының Алсу командасы. Туктагыз әле, Минзилә коясың ул. Шолыдан соң 60 километр узгач, менә ул Минзилә районы. Yok, әйттеме мен сезгә? Әйттеме мен сезгә бер үземнең генә аны белән калдырмагыз дип? Тәки үземә генә шул оливьены ашап бетерергә туры килде. Дуслар, без бер ел эчендә әйдә шаяртта бик нык үзгәрдек. Мин тагында буйга үстем. Чынлапмы? Әйе, мин аны һаман әйтә алам. Миңа барыбер ышаналар. Алайса мин дә буйга үстем. Син дә һаман әйтә аласың. Сиңа барыбер ышанмыйлар. Ә мин һәр көн спортзалга йөрдем. Күргәдегезчә, Мизилә ялганнарга өйрәнгән. Ә син нишләп дәшмисең? Ә мин микрофонны тотырга өйрәндем. Финалда без бердән-бер кызлар командасы. Шуңа күрә жюриләрдәге бердән-бер кызга бүләкләр бирәсебез килә. Ленария, без, кызлар, үзебезне күрсәтергә яратабыз. Һәм шуңа күрә мин сезгә биек үкчәле туфли бүләк итәргә телим. Ул миңа барыбер кирәк түгел, үзегез күрәсез. Мин үкчәдә йөргән кеше, аларда йөреп сезнең аякларыгыз тиз арачак. Шуңа күрә менә сезгә тапочки. Ә мин сезгә үземне тынычландыра торган әйберне бирәсем килә. Үлчәү. Юк, курыкмагыз. Ул һаман сайын 40 килограмм күрсәтә. Ә мин кичкенә йомшак куяннар яратам. Шуңа күрә мин аны сезгә бирмим. Әнә, егетемне алыгыз, алар миндә барбыр күп. Между прочим, без авылда хәзер йылдызлар. Чөнки авылда 2 кызык әйбер бар. Ул ТНВ һәм сугышучы күршеләр. Әйе шул. Бөтен күршене бәреп чыктык. Аннары тыйынбыдан күрсәттеләр. Нәрсә син?
Син нәрсә сөйлисең соң? Жюридә бит ТНВның генеральный директоры Аминов Илшат Юнусович утыра. Кстати, безнең бит сезгә тәкъдимебез бар. Мин ТНВда һава торышын алып бара алам. Мин Татарстан хәбәрләрен алып баралам. Мин хәерле иртәне алып баралам. Мин алып кайталам. Син нәрсә сөйлисең соң шундай? Юк, чынлап, мин бит рульдә алып кайталам. Белгәнегезчә, без булачак укытучылар. Шуңа күрә әйдә шаяртта без юморны гына түгел, татар телендә үстерәбез. Рамил Агдеев, сезне сәхнәгә чакырабыз. Рамил, бер видео карап китикче. Игътибар экранга. Ярый, әфәрин егетләр. Әфәрин, рәхмәт. Молодец, әфәрин. Әфәрин, әйдәгез. Әфәрин, Ренар. Ярый, кызлар, әфәрин. Әфәрин, Мамадыш. Әфәрин. Әфәрин, кызларга. Әфәрин. Рамил, Әфәрин. Сәлам, Рамил. Мен вообще-то Рамиль. Рамил, әфәрин. Әфәрин. Қабатла минем арттан. Әфәрин, Рамил. Әфәрин, Рамиль. Хәзер өйрәтәм мин сине дөрес иттереп татарча сөйләшергә. Орша, чемпион. Орша, чемпион. әйе дуслар, безнең Алсу КВН командасы инде әйдә шаяртта 1 ел уйнап финалга килеп җитте. Һәм хәзер безнең сезгә дөресен әйтәсебез килә. Шуннан мин кияүдә түгел. Әйе, син хәзер разводта. Мин укытучы түгел. Мин Миллениум күперендә апай белән эшлим. Хәрефе булып. Мин Балташтан. Син безнең командага шпион булып җибәрелдеңме? Димәк, син иремшекләр белән сөйләшәсең. Тупите дигәчтә инде иремшекләр белән сөйләшмим. Менә эшпишмаклар белән булгалый. Ну син бит Балташтан, нишләп безнең КВН командасына килдең? Тынычлан. Әйе, Назыгөл Балташтан. Син үзең дә бит Кукмарадан, мин Сабадан, Лейлә Теләшедән. Нигә без Орша өчен уйныйбыз? Укытучы дипломын аласың киләме? Уйна! Финал безнең өчен зур бәйрәм. Кызлар, хәзер безнең бөтен хыялларыбыз да чынга ашачак. 1, 2, 3. Әмма инде иң мөһим хыялыбыз уенның ахырында гына беленәчәк. Шуңа күрә соңгы сүзләребезне җыр белән сезгә тапшырасыбыз килә. Әле генә кергән идек, җисез ганып фидонга. Йомшак кына кызлар булып, атладык бу уенга. Менә инде без финалда, җиңү безнең уйларда. Хыялыбыз чынга ашу, жюридан гына тора. Мөслимнәр һәм Мамадышлар, Мәскәүләр һәм Балтачлар, Оршалар белән бергәләп кыздыралар. Безнең белән барасызмы шаяртырга гөлләргә, хәтирәләр белән уеннан калыр безнең гомергә. Сезнең каршыгызда Орша педагогия көллиятенең Алсу командасы чыгыш күрсәтте. Рәхмәт.
Алсу КВН командасы Орша районы. Жюри ағзалары нинди нәтиже қоябыз. Қызларға әдігіз барлық иқтибар. Илнас, қайыр вақыттағыша. Йылмая, Ленария, Йылмая. Илшат абы Йылмая, Айбас Йылмая, һәм Жауид абы Йылмая. Бір-екі сөз әйтсәгіз. Айбас. Орша турында мен айтсам қазір өзінікіне яқлы дейерлер, ләкин мұнда енді менің білән бүтін коллегаларымдар келіше. Мен бір фикірге келдім, Орша қайтқаштым, мен еш қына өзі біздің район гравасына әлеге алмайым. Қазір енді міне кім арқылы әлегірге екенін мен аңладым. Балташтарға да шулық кеңеш, алар арқылы да Балташ командасы арқылы әлегірге бұла. Уен әйбәт бара, алға таба міне шышы темпні шүрмеше давам етселер, мен қалса бик зур, бик матур ойын көрсетешеклер бүгін командалар. Рәхмәт, алайса киттік алға. Қызлар, рәхмәт сізге. Құтлыйбыз.